Эфирден олықлар вақты студияда Алсу Нұриева исәмісіз. Бүгінгі шарылышының төп темалары. Фильм біткеш, өзім жылап отырам. Тұрмыш ипташыма қарайым, тұрмыш ипташынан сұрайым, бұл мен мысың? Есейін. Жазалау білен башлана, һәм жазалау білен тәмлана. Әлмәттә Муса Жәйелінің фажиғалы тұрмышы турында фильм көрсәтілді. Более быстро в соленых растворах и при присутствии влаги, кислорода. 300-ден артық текшеріні үші. Бүгілмәді мәктәп оқушыларының Ошеш фәнни ғамәли конференциясы болып узды. Аталарны һәм балаларны берләштерү һәм бер гаилә эчендә генә түгел, гомумән алган чакта Әтиләр советы сақта тұра. Қолабызда әти белән бергә ожағаны узды. Бүгілмәдә 31-ші тапқыр мәктәп оқушыларының Ошеш фәнни ғамәли конференциясы болып узды. Быел шара 6-ші мәктәптә оештырылды. Проектта шәһәр һәм районның 400-дән артык оқушысы катнашты. 6-нчы мәктәптә халык күп. Бирдә Ошеш фәнни гамәли конференциясы үзе. Шәһәр һәм район мәктәпләренең берсе дә бу вакыйгадан читтә калмаган. Укучылар биргә педагоглары һәм фәнни җитәкчеләре белән бергә әзерләгән проект һәм тикшерү эшләрен алып килгән. Мы работаем в 17 секциях. Без 17 секциядә эшлибез. Һәр секциядә бүләкләү уза. Олимпиадаларда, конференцияларда җиңүче һәм призер булган балалар мастер-класслар күрсәтәчәкләр һәм дипломнар алачаклар. Ошеш фәнни гамәли конференциясы 31-нче мәртәбә уза. Шуның нәтиҗәсендә Бөгелмә районында балалар бакчасыннан башлап 30-дан артык яңа конкурс, проект һәм тикшерү эшләре барлыкка килде дип сөйли белгечләр. Чарада тәкъдим иткән проектлар быелгы юбилей даталарына, космонавтика көненә, татар язучыларының юбилеена багышлана. Экологик темалар да бар. Я подготовил проект по теме исследований. Минем проект би-индикация приборы һәм инструменталь контроль ярдәмендә Бөгелмә шәһәр һәм районы һавасының экологик торышын өйрәнүгә юнәлдерелгән. Бу катлаулы технологияларны кулланмыйча гына кул астында булган приборлар ярдәмендә һава торышын билгеләү. Конференциядә катнашучы укучылар тарих һәм туган якны өйрәнү, физика, информатика һәм тормыш иминлеге нигезләре темаларын сайлаган. Биредә эреле төрле механизмлар, югары үткәргечләр белән кызыксынучы кызларны, яңа приборлар уйлап таба торган малайларны күрергә була. Коррозия металлов происходит гораздо быстрее при высоких температурах. Более быстро в соленых растворах и при присутствии влаги, кислорода. Фәнни гамәли конференция нәтиҗәләре буенча җиңүчеләр билгеләнде. Кайбер секцияләрдә беренче урыннарны бер генә түгел, ә берничә проект алды. Айсылу Миннибаева, Ямьяхин, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәт иҗтимагый үзәгендә режиссер Радик Кудаяровның «Кара урман» нәфис фильмы премьерасы булды. Картина киң прокатка 2026 елның 12 февралендә чыкты һәм герой шагыйрь Муса Жәйелнең тууына 120 ел тулуга багышланган. Бу Жәлил тормышының иң авыр чоры Берлинның Плёцензия төрмәсендә узган 2 ел турында җентекләп сөйләүче беренче тулы метражлы фильм. Кино сеансы тәмамлангач, тамашачылар Муса образын башкаручы Татарстанның атказанган артисты Зөлфәт Закиров белән аралаша алды. Яшәү хозурлыгы, хөрлектә, гомер озынлыгы, ирлектә. Берлинның Плёцензия төрмәсендә Жәлил һәм аның көрәштәшләренең соңгы көннәре. Кинофильм үзәгендә үлемсез рух ныклыгы яшәү өчен көрәш белән янәшә бара. Слушай меня внимательно, если не хочешь сдохнуть! Терпи! Не бросайся сразу! Я голодал! Я знаю, что говорю! Бер яктан дошман тылы ул үзенә чакыра, алтын таулар вәгъдә итә. Икенче якта артка юл юк дип өндәгән ватан. Горур милләттәшләребезнең кайсы юлны сайлауларын без тарихи фактлардан беләбез. Ә менә бу юл нинди шартларда узуын каһарманнар үзләре һәм алар белән бергә булып исән калучыларның күрсәтмәләре генә белә. Шулай булгач, нәфис фильмда режиссер уйлануларына һәм фантазиясенә урын юк дип әйтеп булмастыр. Das ist eine großartige Chance, das Problem zu lösen. Persönlich wette ich auf einen Dichter, der von seinen Todestraktinsassen respektiert wird. Фильмда рус, татар, немец һәм инглиз телләрендә сөйләшәләр. Айрым линия тарихны Нюрнберг процессы белән бәйли. Экранда фаҗигагә катнашып булган җинаятьчеләрне җәзалау күрсәтелә. Картина Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Миңнеханов ярдәме белән төшерелгән. Режиссер өчен фильм тулы метрда дебют. Кинокартина Россия һәм халыкара кинофестивальләрдә танылу алды. Озеров исемендәге халыкара хәрби кино фестивалендә гран-при, иң яхшы режиссер һәм ир-ат роле өчен бүләкләр. Италиядә Асти фестивалендә иң яхшы тулы метражлы фильм исеме, Казан Алтын мөнбәр фестивалендә кино белгечләре һәм кино тәнкыйтьчеләренең махсус призлары.
Көрәш яуытыры якешле ите Муса Жәлилнең әсирлеге нәтиҗәсе дошманның легионерларга булган өметен җимерүдән тыш Моабит дәфтәрләре җыентыгына сәбәп була. Нәкъ менә уч төбенә сыйган шигырьләр дәфтәре Жәлил һәм аның көрәштәшләренең батыр исемнәрен халыкка алып кайта. Фильмда татар халык көйләре мотивлары борынгы Кара урман җыры, финалда Умырзая, шулай ук белорус композиторы Владимир Севицкий эшкәрткән Ясин сүрәсе яңгырый. Төп рольне Татарстанның атказанган артисты Зөлфәт Закиров башкара. Аның белән тамашачылар премьерадан соң сөйләшеп сорауларына җавап ала алды. Монда мин беренче тапкыр бу фильмны карагач, мин ничектер йотлыгып кирип киттем. Һәм фильм беткәч, үзем җылап утырам, тормыш иптәшемә карыйм, тормыш иптәшеннән сорыйм: "Бу минме соң?" Син. Мин эшләдем, бу эш мин башкарган эшмени бу. Мин үзем дә үз-үземә ышанмадым. Менә хәзер күпчелек интервьюлар, күпчелек аралашулар, сөйләшүләр, яшьләр белән, өлкән буыннар белән, урта буыннар белән. Тагын бер тапкыр әйтеп узам, ул процесс ничектер кирип шуму булды. Рәдиф Нугманов, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты Лучелмә телекомпаниясе. Классик джаз, биг-бенд һәм тере оркестр яңгырашы кичәсе. Узган елларда Нефтче мәдәният сарайында Татнефть компаниясе оештырган 12-нче традицион джаз фестивале узды. Сәхнәдә Казан һәм калабызның иң яхшы джаз музыкантлары һәм коллективлары чыгыш ясады. Тыңлаучыларга ике бүлек дәртле, якты һәм онытылмаслык музыка белән иттеләр. Программаны традицион катнашучылар, калабызда джаз традициясен башлап җибәрүче коллектив Олег Якимович җитәкчелегендәге Әлмәт джаз оркестры ачты. Традиционный джазовый фестиваль в Альметьевске. Чараның исеме Әлмәттә традицион джаз фестивале. Без аны сайлаганда махсус шәһәр исемен өстәдек. Һәм кешеләр безнең фестивальне күргәч, Әлмәттә джазның бар икәнен һәм үсүен аңлыйлар. Шул рәвешле без шәһәребезне, нефтьчеләребезне, Татнефтьне данлыйбыз дип әйтергә була. Это, можно сказать, таким образом мы прославляем наш город, наших нефтяников, Татнефть. Аларның һәрбер номеры ни өчен джазны азатлык музыкасы дип атауларын искә төшерде. Тамашачылар яратып кабул иткән чыгышлар арасында Тахир Маннапов һәм коллективның алыштыргысыз солисткасы, Голос телепроектында катнашучы Светлана Малюткина. Сәхнәгә республиканың иң якты джаз вокалисткаларының берсе Лилия Чугунова да чыкты. Татарстанның атказанган артисткасы Әлмәттә туган һәм 5 яшькә кадәр биредә яшәгән. Нәкъ менә биредә сәләтләрен үстерүдә беренче адымнарын ясаган. Ну вот, а мы жили на улице Белогазовой. Я помню, там рядом был каточек. Я каталась на коньках и пела песни. Кичәнең икенче бүлеген Россиянең әйдәп баручы профессиональ джаз коллективларының берсе, дөнья күләм оркестр джаз башкаруының иң яхшы традицияләренең лаеклы дәвамчысы һәм саклаучысы Сергей Васильевич җитәкчелегендәге Татарстан Республикасы филармония джаз оркестры бизәде. Сәхнәдән классик стандартларда татар композиторлары музыкасының авторлык интерпретацияләре дә яңгырады. Джаз – это прежде всего люди. Джаз ул беренче чиратта кешеләр. Һәм мин Әлмәттә шундый искиткеч музыканы яратучы, бәяләүче һәм хөрмәт итүче кешеләр булуына бик шат. Бигрәк тә джаз уйнарга теләгән һәм моны яхшы эшли торган музыкантларның булуы сөендерә. Мондый кешеләрнең һәм шундый чараларның әһәмияте зур. Этих людей и вот таких мероприятий она велика. Сыйфатлы тере тавыш белән ләззәтләнергә һәм яраткан көйләргә кушылып җырларга зал тулы тамашачы җыела. Особенно наши альметьевские понравились. Ну и казанцы тоже молодцы. Очень красивые голоса. Я даже не ожидала, что у нас в Альметьевске такое можно послушать и быть свидетелем уникальных голосов.
Татарстан нефтінің 60 елығы исемендәге шәһәр паркы, шын иратлар, аларның еш ярдәмчеләре һәм актив гаилә ялы яратучылар өчен масштаблы полигонга әверелде. Биредә 6-нчы тапкыр Әлмәтнең Әтиләр советы оештырган әти белән бергә хәрби спорт уены ожаган узды. Ватанны саклаучылар көненә багышланган ярышта 15 команда катнашты. Мәктәп укучылары һәм аларның әтиләре 10 кешедән торган командага берләшеп хәрби биремнәрне үтәргә кереште. Мондый чараларга кирәк, без алар белән шөгыльләнәбез. Балаларда яңа дуслар. Монда бит икенче мәктәпләрдән дә балалар белмиләр, бүген танышалар. Тюбингта елансыман ораны үтү, погоннарны белү, турникта тортылу, гыр күтәрү һәм башкалар. Әзерләнгән каршылыклар полосасы 12 төрле этаптан торды. Этапларның берсе уктан ату иде. Катнашчылар 5 метр ераклыкта басып, укны алып, түзеп, атырга тиешләр иде. Аларга барлыгы 5 попытка бирде. Программа физик көч һәм чыдамлыкны түгел, җитезлекне, реакция тизлеген һәм хәрби эшне белүне дә тикшерүгә исәпләнгән иде. Этапларны үткәндә балалар әтиләреннән бердә калышмаска тырышты. Оештыручылар билгеләп үткәнчә, мондый чаралар буыннар арасындагы элемтәне ныгытырга ярдәм итә һәм балаларга әтинең гаилә терәге, төп яклаучысы икәнен күрсәтә. Беренче максат инде аталарны һәм балаларны берләштерү. Һәм бер гаилә эчендә генә түгел, гомумән алган чакта бөтен шәһәр күләмендә күрсәтергә аталар балалар белән үзләре генә түгел, бәләкәй урында гына алар күп һәм алар бердәм. Максат шул берләштерергә. Балалар кор электромашиналарында шуа алды. Катнашчыларны солдат боткасы һәм кайнар чәй белән сыйладылар. Моннан тыш кунаклар өчен интерактив хәрби күргәзмә эшләде. Бөек Ватан сугышы чорындагы легендар П-2 самолетын сугыш булган урыннарда эзләү экспедицияләре барышында табылган реставрацияләнгән детальләрдән торгызу проекты аеруча кызыксыну уятты. География работ поисков у нас большая. Это Псковская, Ленинградская, Мурманская, Республика Карелия. Найдено фрагментов и обломков от 80 самолетов. Благодаря этому проекту 183 членов экипажа обрели имена. Этапларны беренче булып Түбән Мактаманың беренче мәктәбе командасы үтә. Мондый нәтиҗәгә бердәм команда булып эш иткәнгә ирештек ди алар. Менә балама рәхмәт, балага, хатыныма рәхмәт, бөтен малайларга рәхмәт, организаторларга рәхмәт. Бик әйбәт, яхшы булды. Ярыш йомгаклары буенча урыннар түбәндәгечә бүленде. 3-нче Титаны җыелма командасы. Көмеш медальгә 25-нче мәктәп командасы лаек булды. Әти белән бергә ожаган җиңүчеләре исемен 20-нче мәктәп катнашчылары яулады. Барлык катнашучы, җиңүче һәм призерларга медальләр һәм бүләкләр тапшырылды. Урсала микрорайонында сугышчы интернационалист Евгений Рыжиков истәлегенә багышланган традицион хоккей турниры узды. Бызга җиңү өчен генә түгел, хәрби бурычын үтәгәндә батырларча һәлак булган якташыбызга хөрмәт күрсәтү өчен 3 команда чыкты. Жан атарларның жан атылары астында яшен тизлеге белән шайба уенчыдан уенчыга күчә һәм һөҗүмнәр саклану маневрлары белән алышына. 5 мунча һәм югары мактама хоккеистлары очрашкан беренче матч бөтен ярышка югары темп бирде. Ислам Шаяхметовка 19 яшь, беренче тапкыр тимер аякка 6 яшендә баса һәм шуннан бирле бу спорт түры белән яратып шөгыльләнә. Уен авыр бара әле пока. Әлбәттә. Монда яшьләр уйныйлар инде. Монда алар ныграк уйныйлар. Без тоже не отстаем. Отпор бирәбез. Шул бүгенге уенда инде җиңәргә генә торабыз. Җиңү кирәк безгә 5 мунча авыла. Гөлберләп кенә тора иде җиңүләр белән. Уен җанлы бара, берәүнең дә оттырасы килми. Катнашчы командалар быел 3. Урсала микрорайоны һәм югары Мактама белән 5 мунча авылларыннан. Әлеге хоккей кортында яшьләр дә, өлкәннәр дә теләп шөгыльләнә. Кыш көне хоккей буенча, җәй көне футбол буенча тренировкалар һәм менә шундый дусларча очрашулар уза. Ярышны оештыручы Урсаланың Буравик командасы тренеры Николай Рыжиков. Мондый турнирларны инде 7-нче ел уздыра.
именно для, чтобы молодежь знала. Безгә яшьләрнең, дәүләтебезнең, нәкъ менә безнең микрорайоныбызның иратлары төрле хәрби хәрәкәтләрдә катнашуын белүе мөһим. Аларның батырлыгы аркасында бездә тынычлык һәм баш үстендә чиста күк йөзе. Всего, что у нас есть, чистое небо над головой и все остальное. Евгений Рыжиков тумышы белән Урсалдан 1979 елның апрелендә Совет армиясе сафларына чакырылгач, ул Әфганстанга эләгә. 1980 елның 8 гыйнварында аңа 20 яшь тула. 9 көнне ул һәлак була. Один с ним, который близко служил, рядышком, очевидец тоже он альметьевский, пришел. Евгений белән бергә хезмәт иткән Әлмәтле, алар бер тарлавык аша десантларның машинасы белән чыкканда булган бу хәл дип сөйләде. Командиры яралангач, ул аны каядыр аулак урынга алып чыга башлый. Һәм шул вакытта аны снайпер күреп ала һәм юк итә. Он стал вытаскивать этого командира куда-то в укромное место, вытаскивать в это время его снайпера или что убрал. Шуннан бирле күп еллар узса да, авылдашлары, дуслары, туганнары аның истәлеген кадерләп саклый. Өченче урында югары мактама командасы, икенчедә 5 мунча авыл спортчылары. Җиңүче исемен Урсала хоккейчылары яулады. Хөрмәтле Әлмәтлеләр, сезнең күп санлы гаризаларыгыз буенча шәһәргә чын тәмле тамаклар өчен диңгез ризыклары ярминкәсе килә. Камчатка балыкчыларыннан турыдан-туры күпләп сату бәясе буенча үзегезгә ошаганын сайлап ала алачаксыз. Кыргый Сөләйман балыгы 1900 сумнан, патша ак балыгы 2100 сумнан, шулай ук Омуль, Арктик палтус һәм тунец, кылыч балык һәм Камчатка уылдыгы бар. Ни бары 2 көн, шушы шимбә һәм якшәмбе көннәрендә Әлмәт шәһәре автовокзалында. Чын муллык бәйрәмен күрми калмагыз. Бүгенге чарылышта шулар иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән саубуллашабыз. Исән сау булыгыз.